Selam dostlar, siz Tatar jırlarından tizilgen deysiz hit barak Tatar chartның şirattagı çıgarılışын karıysız. İldagi vakıgalar öz izolatsiya bizning tapşırığa da yığıntı yasamay kalmadı. Onu da hiç şartlarındagına düşürəbiz. Әмма аңа карап Tatar chartның мәгънәсе özgәрişsiz кала. İzolatsiya vaqtında estradımızın popüler jırçıları neler işley? Öydəmi алар? Neler bilen şıgılana? Bu turda onlar özləri siləyəşək həm əlbəttə jırçılarının kliplərini də qaramay qalmabız. Başlayıqmı? Tatar chartны pремьерадан башлыйк әле. Ришат Фазли Әхмәтовның өр яңа клибы чыгуына әле берничә көн генә. Ә үзе авылда изоляцияләнгән. Онлайн концертларын да шуннан гына үткәрә. Ә тагын ни эшли икән дисезме? Хәзер үзе сөйләр. Dostlar, hayırlı kiş, hayırlı gün hammangizga da. Ovuldash yo'q degan bolalar, ovuldash bitmi degan bolalar, kishisiz yata, intigib. Shaharlarda mana o'tin qaytdi, o'tin, rahatlanib. O'tin tashiymiz, o'tin yeymiz, Alloh bersa. Chirlamagiz, Farazga da salomatlik tilayman. Hәзер Ришатның серләреңне миннән яшермә җырына төшерелгән клип премьерасы. Sirlerini minnet yaşırmam, yok barlarga borçulup yürümem. Mehabette yanlı kim güne, can siganım irkem sin güne. Olmayken yaşap görkili, siyu bilenip. Татар эстрадасының популяр җырлы гаиләсе Азат Алсу Фазлыевларда изоляцияны авылда үткәрә. Алсу ир-егетләренә тәмле ашлар пешергән арада, егетләр ишек алдын җыештыра, спорт белән шөгыльләнә. Кыскасы, барысына да вакытлары ничек җитә икән? Ышанмыйсызмы? Үзегез карагыз. Bugün dostlar iş pişmek var. Два, бірге. Три, четыре. Давай. Avulda iş yok diler. Olmaz avulda iş. Hele çok iş yerlerini yığıştırdık indi. Hazırlanmak gitkenlerin. Şu bulan çığa başlayan bu yıl Ceyda fiskili bitti. Olmasa потом abileri taşlay. Ulan bütün bundan patım yolu yapacak ama. Өйдә җыелышып, рәхәтләнеп, эшендә эшлиләр, тәмле ризыклар белән сыйланалар. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез диялар. Кемгә генә шалтыратма, бар җырчы да нидер эшли өендә. Җырлап кына эшсез йөрмиләр. Мәсәлән, Дилә Нигъмәтуллина мин шалтыратканда тегү машинасы өчен уңайлы һәм кирәкле чехол тыгу белән мәшгуль иде. Нинди дисезме? Карагыз әле. Самоизоляция вакытында бер уйлаганда вакыт бар кебек әйме? Әмма ләкин эшләгән кешегә эш бик күп. Менә мин инде күптәннән шушы тегү машинасына чехол эшләмәкче идем. Менә бер иске күлмәктән менә шундый чехол тегеп куйдым әле. Бер дигән. Менә шулай, ә сез Диләнең Ак карлар клибын карарга өлгергән идегезме? Ап-ак карларга уралып, килде бүген туган көн. Дустым күңелеңә аксап, хисләр генә тулган көн. Ап-ак карлар, яусын тормыш күгелгән. Шул карларда як бәхетләр, агылырлар үзеңә. Эстрадыбызның яшь шибәр пары Рафил Җәләлиев белән Эльмира Гыйльфанова фатирларында изоляцияләнгән һәм алар бу таләпкә бик катгый әзерләнгәннәр. Аш бүлмәсенә дә чиратлашып кына йөриләр, бер-берсе белән телефоннан гына аралашалар. Алло, хатын? Ашарга әзер булдымы инде? Булдымы не? Ладно, мен хәзер чыгам кухняга ашарга. Син давай балконга чыгып тор. Самоизоляция тек. Самоизоляция.
Аның каравы аларны икесен бергә клипларында күреп була. Яле Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы күкләрнең йолдызы кычакта, икәүләп янарбыз бәхетле учакта. Татарстанның халык артисты Гаделфәт абый Сафин да изоляция дип моңаеп утырмый. Теплицада горчица чәчкән җыештыра, туктатып алырга өлгерә һәм сезгә дә киңәшләрен җиткерә. Тыңлагыз. Иң мөһиме килешергә кирәк бу вакыт белән. Ягъни смирение кулланырга кирәк инде. Бездән тормаган нәрсәгә смирение коткара. Килешү. Бездән тормаган әйбер белән килешергә кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә биргән. Үзеңнең йорты булган кешеләргә инде эш җитәрлек. Эш җитәрлек ансы. Менә бакча эшләре башланды, хәзер теплицаларда эшләр китте. Бер горчица чәчтем әле. Горчица. Ondan soң квартираларда кем яши, фатирларда аларга инде иненә чистартырга мөмкин һәм үзенең саморазвитие, үзен үстерү белән шөгыльләнергә мөмкин. Менә шулай күпме эш эшләп була бит өйдә утырып. Яшәүнең үзеннән көч алды. Син сорама, миннән сорама, кем дип сиңа бәхет юрады. Бәхетемне талнан яктык. Чираттагы җырчыбыз беренчедән Татарстанның атказанган артисты, икенчедән Инстаграмда иң яратып карала торган шактый популяр кыз бала Ләйләнең әнисе. Ландыш Нигъмәтҗан булачак. Менә хәзер дә алар гаиләләре белән үз йортларында. Инстаграмда да аларның өйдә изоляциядә язылган видеолары шактый. Ә безгә алар балалар белән урамга һава суларга чыккан җиреннән видео яздырып җибәрде. Хәерле көн, дуслар. Хәлләрегез ничек? Без авылда, ләкин өйдә ятып булмый авылда. Менә урамга чыгабыз. Бүген ничек? Матур иттереп кар ява. Мин бик салкын дип әйтмәсем. Салкын түгел бит, әйме? Без уйлаган бүген рәхәт бар дип, ә бүген әллә нинди рәхәт тә түгел. Рәхәт түгел, чөнки биткә кар бәрә. Ә хәзер без аларның гаилә белән төшерелгән клибын карыйк. Сигән ярың сиңа гөл менә җырдагы чагына әйтеп торса икән ул. Кичке шәфәк балкышына җаным һаман сизгән. Очраклы да булмас иде без табышкан мизгән. Карап торам кар өстенә учак якканыңа. Һич ышана алмыйм һаман сине тапканыма. Карап торам кар өстенә учак якканыңа. Һич ышана алмыйм һаман сине тапканыма. Татар эстрадасының популяр төркеме Казан егетләре дә изоляцияны файдалы үткәрергә тырыша. Кем авылда, кем фатирда гаиләләре белән изоляцияләнгән. Тик шунысы билгеле, бик тиздән яңа җырлар белән сөендерәчәк алар безне. Әлегә нишлиләр икән? Сәлам барлык самоизоляциядә утыручы дусларыбыз. Әлеге минутларда без Казан егетләре шулай ук өйдә утырабыз. Булган барлык буш вакытыбызны инде файдалы үткәрергә тырышабыз. Менә әлеге вакытта без яңа җыр өстендә эшлибез. Дуслар, бер-беребезне саклыйк, туганнарыбызны саклыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк. Хәерле көннәр барчагызга да. Минем үземнең шәхсән авылда үтә карантин. Инде бер атна артык авылда ятабыз гаиләм белән. Һәрбер кешегә дә авылга кайтырга тәкъдим итәм. Иртә белән физиораткада сыйк урамга чыгып эшлисе генә
Шуңа күрә өт вакытында по режиму яшибез. Аллага шөкер, авылда рәхәт. Инде бу карантиннар тизрәк бетсен ие. Барыгызга да исәнлек, саулык, матур көннәр теләп калам. Дуслар, хәерле көннәр. Безнең дә карантин көннәре өйдә үтә. Тышта да әзрәк кенә булырга туры килә, ләкин сакланып. Бүген безнең бик матур көн, минем тормыш иптәшемнең туган көне. Бик матур торт ясыйбыз. Һәрберебездәге төрле шөгыльгә өйрәнә. Кемдер торт ясарга өйрәнә, кемдер чәч үрергә өйрәнә, кемдер башка эшне өйрәнә. Шуңа күрә барыгызга да матур көннәр теләп калабыз. Шушы карантин вакытында үзегезне саклагыз. Кызлар, сезгә сөйгән ярларыгыз нинди матур сүзләр белән эндәшә ул? Һәм менә Казан егетләре тормыш иптәшләренә фәрештәм дип кенә торалар ахры. Гомернең ачы төшесен без үтәрбез бергәләп. Сәлам, сәлам, син фәрештәм, иңнәремә куйдың канатың. Сәлам, сәлам, син фәрештәм, бер күрүдә сине яраттым. Сәлам, сәлам, син фәрештәм, иңнәремә куйдың канатың. Сәлам, сәлам. Әле күптән түгел генә яңа ел алдыннан гөрләтеп туй иткән шәп артистларыбыз Алмаз Мирзаянов белән Зөлфирә Шәйдуллина бергә корган уяларына, фатирларына ремонт ясатты. Менә шул күңелле, мәшәкатьле эш белән мәшгуль чакларында тоттыгаларны. Бардак җыештыра идек әле дип шаяралар үзләре. Өйдә ятуның бер файдалы ягы бар. Кыш буена балконны чистарт, балконга идән җәйдеп йөргән иде. Хатыным Зөлфирә минем. Ниһаять, бу эшне башкардык. Балконны чистарттык. Шуңа да карамастан, балконнан чыккан бөтен әйбер менә шушында. Аңларсың? Тукта, менә шушында, менә монда җыелган. Һәм менә шунда җыелган. Зато балкон Чиста, башта иң кечерәк бүлмә балкон иде, хәзер бүлмәләрдә бөтен бардык. Зато балкон чиста. Яңа идәннәр бит. Bir kulunu birge kitigeli, bir bardakını kitigeli. Хәзер Алмаз Мирзаянов белән Зөлфирә Шәйдуллинаның җырларын да тыңлап бетик. Kadar sulu kayda buldun, elle indi kaşıp ayda tırdın. Bir kulunu birge kitigeli, bir şatılıkını iki itigeli. Bir kulunu birge kitigeli, bir şatılıkını iki itigeli. Yıldızlardan gına düştün elle, gözlerinde senin sırlılık var. Bir kulağına birge kitigeli, bir şatlıkla iki itigeli. Bir kulağına birge kitigeli, bir şatlıkla iki itigeli. İki tamarı biz, bir kaygı bilen kaygırabız. Bir kolunu birge kitigeli, bir şatılıkını iki itigeli. Bir kulağına birge kitigeli, bir şatlıkla iki itigeli. Bir kulağına birge kitigeli, bir şatlıkla iki itigeli. Bir kulağına birge kitigeli, bir şatlıkla iki itigeli. Turmuş yolun bir
birga o'tigali. Rep jırlovchi Albert Nurminskiy izolyatsiyani tuğan negizinde o'tkara. Ora-tira uning Instagramida da uydan gina tushirilgan videolari ko'rinib oladi. Sahnaga tatarcha rep boshqaruvchi Nurminskiy hozir endi Rossiya ko'lam sahnalarini yo'llaydi. Alla necha yuz minglarcha jonodar bilan eng populyar artistlar ratida ol. Ham sizni, hurmatli tomoshachilar, u o'zingizga murojaat etib salomlarga qildi. Güzel selam. Min karantin vaqtında apaylarda, qonaqda, taniselershim. Tatlı ballar bilan birga. Hayırlı günler sizga. Моңа кадәр татар чарт киңлегендә рэп ишетелмәде бугай, шулаймы? Хәзер үк төзәтәбез моны. Казанхалар ничек? Куллар үскәйдәгез, монара килесгә бийбез. Кайфлар яхшымы? Киттек. Кайда җабу булутлар, кайда бетә юллар, кайда әлегәздән киткәч урамдагы малайлар, күреп булырмы аларны, абзый кабат, ияләштем, түз алмыйм бирегез канат, кайда җабу булутлар, кайда бетә юллар, кайда әлегәздән киткәч урамдагы малайлар, күреп булырмы аларны, абзый кабат, ияләштем, түз алмыйм бирегез канат. Biz o'tirbiz dengiz oshayda o'tir kemaga, farishtalar qushdi kiri tushirurga yerga. Bitchin do'stlar, gitmanglar bir sharlab, ketsak birga ketik ham sog'inib qolsin jannat. Bizga rahmat, salom loyiq qolganlarga, yigitlardan 105 qora o'ramlarga, bo'lirga tilamim kimgadir nidir burishli. Menda bek ko'p so'rov aytib bershi menga yo'lchi. Koyda şabu bulutlar, koyda bende yollar, koyda legevizden gitkeş şuramdaki malaylar, kure bulur mağalarını, abzıy kapat, iyelerdim, düz almayın biri kız kanat. Koyda şabu bulutlar, koyda bende yollar, koyda legevizden gitkeş şuramdaki malaylar, kure bulur mağalarını, abzıy kapat, iyelerdim, düz almayın biri kız kanat. 105 kilometr boshqalarga, yigitlar qorong'ilikdan kishilarga tortila. Selam Tatarston, Ömer qoraqlarga tinch bo'lsin o'ramlarda. Sen qishqirma menga, bilam deb kishilarni, avlab ziylarim bilamisin iptar seni. Ham men demim senga, so'g'ishirga motarsonda qo'rqib qolganga tugul g'imir sho'g'anga. Ormadımı sen, zatıp yaptınlarını, hem doydurmadım eli bu minler yolları. Jiter indi soğuşular, sen eymine, koyda şabu bulutlar, koyda şabu bulutlar, koyda bende yollar, koyda legevizden gitkeş şuramdaki malaylar, kurep bulur mağalarını, abzıy kapat, iyelerdim, düz almayın biri kız kanat. Koyda şabu bulutlar, koyda bende yollar, koyda legevizden gitkeş şuramdaki malaylar, kurep bulur mağalarını, abzıy kapat, iyelerdim, düz almayın biri kız kanat. Keyifler nişek! İyelerdim, düz almayın biri kız kanat. Koyda şabu bulutlar, koyda bende yollar, koyda legevizden gitkeş şuramdaki malaylar, kurep bulur mağalarını, abzıy kapat, iyelerdim, düz almayın biri kız kanat. Koyda şabu bulutlar, koyda bende yollar, koyda legevizden gitkeş şuramdaki malaylar, kurep bulur mağalarını, abzıy kapat, iyelerdim, düz almayın biri kız kanat.
Изоляциядә утыру бик җиңел бирелә ахры дисезме? Юк, әлбәттә. Артистлар сәхнәне, тамашачылар сезне сагына. Менә Вадим Захаров үзе дә шулай дип әйтеп яздырып җибәрде. Иҗат итүне сагынган арада өйләренә өстәл белән урындыклар алган ул. Менә шуларны җыйдым әле ди җырчы. Сез, хөрмәтле тамашачылар, без карантинда инде эшләмәгән эш калмады. Бүген үй тәртипкә килде, өйдә тормаганнарны өйдә үткәрдек, ардырды, туйдырды. Шулай да безнең менә алынган өстәл бар иде, шушы өстәлне менә мондый кухняга куйганда шулай башлады әле ул. Шушыны җыйдым менә бер ачкыч һәм бер отвертка ярдәмендә. Һәм аның урындыклары менә берсен җыйдым, шушы өстәл үстенәрәк туры китереп, берсен җыйдым, хәзер калган өчесен җыясы бар. Хәзер туганнар очрашуын тизрәк ардым мин бу карантиннан. Туйдым мин бу карантиннан, артист кеше өчен свобода кирәк, ирек кирәк. Чыгарыгыз без өйләрдән һава салган. Исәнлек саулык телим. Хәзер үтәсе килә бергәләп, урамнар буйлап гармун уйнатып. Менә шуларны күз алдына китереп, Вадимның клибын да карап үтик. Уралган авыл кичке рәхәткә керәсе килми нинди күңелле өздереп уйный гармуннарыбыз гөрли урамнар бәйрәм шикелле булды бар иде андый вакытлар сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып. Киң урамнарда тар иде безгә тик ятуларны белмәдек бердә узган чагында гармуннар белән кызлар күзләрен алмады бездән булды бар иде андый вакытлар сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып. Төшләргә керә капка төпләре кышын тын яуган кар бөртекләре куркытмадылар хәтта салкыннар кулдан төшмәде бер дә гармуннар булды бар иде андый вакытлар сагындыра калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып урамнар буйлатып гармуннар уйнатып. Изоляция ул сезнең белән аралашудан шикләнеп була алмый. Шулай бит. Менә шуңа күрә дә сезнең өчен татар чартны иш шартларында яздырдык. Җырчылар исә сезгә кайнар сәламнәрен җиткереп кала, тамашачылар белән очрашуларны зарыгып көтә алар. Әлегә менә шулар. Татар чартта кабат очрашканчыга кадәр саубуллашып торабыз. Ә сез тапшыруны кабат карап чыга аласыз. Интернет моңа тулы мөмкинлек бирә. Сез дә тапшыруны мине сагынып торыгыз.